الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه البررة الكرام خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. Мақтаудан шүкір, әбәдәт зурлау, бірден бір болған, ялғыз болған Аллах тәғәлә болсын. Ол бар, ол бір, ол хақ. Аның сүйіклі бәндәсі Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллямға һәр даим салават шәрифләре ешіп тұрса иде. Тағы бір жұмамыз келіп жетті. Алла рахматы белән Рамазан айыбызға бір атна ғана вақыт қалды. Аллах тәғәлә бізге ярдәм етсін, әзірләніп келерге бұл айға. Бүгінгі вағызыбызның сөзі болар зиярат қылу турында, зиярат турында, өлім турында. Алхамдулилlah, мұсылман кішіні, яки Аллахқа шанушы, дин тұтушы кішіні дин тұтмаушыдан бұл мәселеде бір әйбір айырып тұра. Бүтін кіші динсізі де, динлісі де, бүтінісі шана бар бір үлешеге бізге. Демек, мәңгі яшармын деп бірсі де енді үмітләнмей, бүтінісі уйлый, білә, шана, инана, үлешекмін дейіп. Ләкин, Аллахқа шанушы ғана, дин тұтушы ғана, әлі үлгеннен сыңдан әсәді барлығына шана. Дин тұтмаушы, үлім келір де, бүтін ұрса бітір де, шоны білән тәмам, бітті дейіп кіні шанып бара. Шуға көрә деген мұсылманларда, ислам дейінде, шул үлімге бик күп әйбір тоянып тұра. Яки үлгеннен соң әлі нәрседір болашақ деген фикірге көп кіні yüklемелер біздің негізленіп тұра, көп кіні тыюлар шуңа негізленіп тұра. Шуның аша біз көп кіні ғамәлләр ішлеуге өзімізге тәргіш табабыз. Шулық намаз, шулық ураза, шулық фарызларын өтеу, шулық харамлардан тыйылуның төп өтергешінің бірсі, әлі яры бұл дүнияда тұтмасалар, кереңіні бермеселер, тегі дүнияда бар-бір исіңе түшірешеклер, бар-бір жазаны алырсың дейі біз шанып ешейбіз. Шуңа көрә деген шул өлімні иске алу, өлгенлерге енді керек түгіл, алар енді шул өлімде ешейлер, алар барзақта енді күтіп ұтыралар бұл дүниялардың бітуін. Алар енді ахиретте бір аяқ білән дейерлік, өлімні түшіру, иске түшіру кімге керек? Бізге керек, тірі кішілерге. Шуңа көрә деген сір түгел, зиратқа бару, зиратны зиярат қылу, аның зират деген сөзі, шул зиярат деген сөзден шыққан. Қай бір түбәклерді татарлар зират демейлер, зиярат дейлер. Шул зиратқа бару ол кімге керек? Мәйітлерге ме, бізге ме? Ең бірінші сыратта бізге, тірі кішілерге. Чөнки мәйітні иске алу, болсын ол зиратта, болсын ол мәшітте, болсын ол үйде, болсын ол ятып, утырып, басып, бар-бір. Тахаратлы ме, тахаратсыз ме, біз өлгенлеріне иске алды екен. Я Раббам, әтейімнен, бабаларымнан ғафарын ғафу етелі деп сұрадым екен. Любой орнан ереше. Ғаблади шауыштыру. Пейғамбар Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллямға салават әйтер үшін Мәдинеге бармайбыз бит һәр әйткән сайын. Менә монда әйтәбез без, егер Мәдинеге барып, шунда кабыры каршына басып, ассаламу алейка я Расулаллах дип әйтсәң, бик хуп, бик яхшы. Умра кылып барсаң, хаҗда булсаң, бик яхшы. Но без бит һәр салават сайын бармайбыз анда, чакмыйбыз. Монда салават әйтәбез һәм ирешә дип шанабыз. Шуңа күрә үлгән кешеләргә безнең дуалар барып ирешә дип без шанабыз, кай урында булуын карамастан. Ләкин зиратка баргач безгә тәэсир күбрәк була. Каралы, егет, синең дә шулай китәсең бар бит.
Сенің дә шулай ятасың бар дип уйлана каласың. Шуңа күрә дигән зиратка бару иң беренче чиратта безнең үзебезгә кирәк. Шуңа күрә зиратка бару тыелмый, киресенчә хуплана. Ләкин зиратка бару ниндидер кирәкмәгән әйберләрен бәйле булырга тиеш түгел. Без анда барып гыйбрәтләнәбез генә. Гыйбрәтләнәбез. Шуңа күрә дигән мәйтне җирләүдә, мәйтне озатуда тегеләй яки булай катнашу бик саваплы, бик күркәм, бик яхшы эш дип күрелә тере кешеләр өчен. Һәм дә ничек тә булса әйтсәк, үлгән кешегә барыбер. Күмәләрме аны, күммиләрме, мөселманчамы, башка дин буенчамы күмәләр. Ул бит инде тәэсир итә алмый менә бу эшкә. Ул бит инде тылкыша алмый, шулай эшләгез яки булай эшләмәгез дип. Инде эш аның кулыннан чыкты. Ул бер нәрсә эшли алмый. Шуңа күрә мәйтне җирләү, мәйетләрнең урыннарын тәртиптә тоту бу инде тере кешеләрнең бурычы дип санала. Мәйетләр моңа беренчегә катнашмый. Шуңа күрә дигән мәйетләрне без үлгән кешеләрне искә алырга тиеш. Безгә бу гыйбрәтләнү, безгә бу искә төшерү була. Зиратка барып кайтып, шулар арасында карале күптән түгел шул безнең арада бит хар китте дип уйлана калды икән, инде саваплы эш булды. Пәйгамбәр сәлләмәйтә, ешрак ләззәтләрне юкка чыгаручыны искә төшерегез. Чөнки үлем ул чынлыкта шул рахатлекне юкка чыгара. Без инде мөселман буларак шанабыз, җәннәттәге рахатлыклар күбрәк, яхшырак булачак дип. Ләкин бит без тәҗрибәбез аша бу дөнья рахатын гына күрдек. Шуңа күрә җәннәт рахатлыгын бит без тотып карамадык. Шуңа күрә безнең өчен бу иң матур, бу иң тәмле, бу иң кызыктыргыч дип санала. Инде без шанабыз, җәннәттә яхшырак булыр дип, ләкин тотып караны бу булгач, моннан аерыласы килми. Якыннардан, балалардан, дуслардан без яратканы белән аерыласы килми. Шуңа күрә ләззәтләрне юкка чыгаручы дип атаган Пәйгамбер sallallahu үлемне. Аллаһ Тәала безгә аны берләп, Аллаһ Тәала бер дип шанырга насыйп итсен, Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламны пәйгамбер дип танырга насыйп итсен һәм кыямәт көне булачак дип дөрес итеп шану безгә насыйп итсен дисен. Алхамдулилlah. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواب الكريم سميع الدعاء. تشهد الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Шул үлем белән бәйле бер хадисне генә искә төшереп китәм. Без аны күп тапкыр сөйләгәнбез бар, ләкин аны искә төшерү бер дә зарар булмас. Әле күп кенә искә төшергәндә яңа фикерләр дә ачылу бар. Пәйгамбер саллаллаху алейхи адәм баласының үлгәннән соң гамәл дәфтәрләре ябыла. Димәк, ябылды да шул гамәл дәфтәренә үлгән кеше ни язып куя алмый, бер саваплы эш эшләп. Чөнки саваплы эшләргә инде тән юк. Ни тәүбәгә килеп гөнаһларны сыздырып ата алмый. Чөнки тән юк. Тәүбәгә истигъфар кылып, тәүбә кылып, Аллаһка ялвару мөмкин түгел. И ялварыр, и тәүбәләргә килер, и намаз укыр, и тегин эшләр, ләкин бит тән юк. Үкене уйна кала. Шуңа күрә дә үлгән кеше инде бер нәрсә эшли алмый. Ләкин Пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтә, үлгәннән соң да без үзебезгә файда китерерлек эшләр эшләп куя алабыз. Һәм без инде бер нәрсәгә дә тәэсир итә алмаган вакытта үлгәннән соң әле үзебезгә файдалы эшләр эшләтә алабыз. Алар безгә киләчәк. Һәм әйтә, мәгәр эштә генә үлгәннән соң да мәйеткә һаман савап килеп тора. Һәм аты садака җария, димәк, агып торучы, килеп торучы садака. Файдасы бер тапкырлык кына түгел, кабатлана торган, файдасы гел килеп тора торган бер яхшылык. Күпер салымы, агач утыртумы, мәчет төзүттерүме, тегесен эшләүме, димәк, һаман да кешеләр моның белән куллана барган саен, шул агачтан әгәр дә кеше яки хайван ашый икән, туклана икән, тегеңә һаман савап килеп торачак. Икенчесе, кешеләр файдаланырлык белем калдырылса. Белем дигәндә дини белем бик яхшы, ләкин дөньяви белем дә зарар түгел. Әгәр дә дөньяви белем файдага кулланыла икән, кешегә файда китерә икән, сез өйрәткән кеше шул белемне файдаланып, үзенә кешегә файда китерә икән, дини белем булсын яки дөньяви белем булсын,
Һәрхәлдә үлгәннән соң да өйрәтүчегә савап килеп торачак. Һәм ахырдан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дуа кылырлык бала тәрбияләп калдырса. Бу инде һәрберебезгә кагыла. Әгәр дә без үзебезнең әтиебезгә, әниебезгә, ата-ана дигәндә без әби-бабаларны да кертәбез. Әби-бабаларыбызга дуа кылып торсак, безнең иң мөһиме аларның үзләренә савап языла. Теге шатлану менә түгел, карале сиңа оныкчылым, 20-нче буындагы оныкчылың сиңа дуа кыла дип кенә түгел, аның үзенә өстәлә савап. Просто шатланыр түгел, а савап өстәлә. Шуңа күрә без ата-бабаларыбызны онытмасак, бирәк тә әти-әниебезне, әгәр дә алар вафат икән, әгәр дә дуадан калдырмасак, дуа кылсак, аларга савап өстәлә, шатландыруны түгел. Мәсәлән, мин сезнең әтиегезгә дуа кылам икән, я Раббым, фәлән абыйның әтисен шатландыра әле дип, шатлык ирешсен әле дип Коръән укыганнан, шатлык кына ирешә. Савап аңа өстәлми. Сез үз атагызга, анагызга дуа кыласыз икән, аларга савап өстәлә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу ма гарантия биргән. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безгә дөнья эшендә тырышырга, әзмә-күпме, ахиратыбызга да нәрсәләр эшләп калырга насыйп итсен. Әле үлгәннән соң да файдаларын күрергә насыйп итсен. Алхамдулиллах. Вкратце, о чем речь шла, посещение могил, смерть и вообще все, что с этим связано. Не секрет, что верующего и неверующего человека как минимум отличает одна вещь. В чем? В принципе, и те, и эти верят в то, что смерть неизбежна. Все равно придется умирать. В детстве, может, люди и мечтают о вечной жизни там, но повзрослев уже понимают, что вечно не получится остаться в этом мире, придется уходить. Поэтому смерть неизбежна. Но только верующий человек верит в загробную жизнь, что смерть это не конец, а лишь переходный этап, перевалочный пункт. Придется там еще увидеть много интересного, но если постараешься. И получается очень много деяний, будь то хороших, исполнение хороших дел или удержание себя от запретного, очень тесно связано верой в загробную жизнь, в ахират. Поэтому религия нам примерно объясняет, что там будет, как будет, чтобы мы были готовы, чтобы мы что-то предпринимали для того мира. И получается, посещение могил в первую очередь нужно для живых людей, потому что мертвым абсолютно все равно, где о нем вспомнят. Около могилы, на кладбище, если его будут вспоминать в мечети, дома, лежа, сидя, на боку, все равно как, с тахаратом, без тахарата, ему все равно это дойдет до него. Потому что на том свете наши с вами километры, метры, не играют роли. Это уже все, здесь остается. Но мы, например, вспомнил, вот у меня папа уже умер 12 лет назад. Вот я его вспомнил здесь, это одно. Но если я поеду на могилу к нему, и напротив могилы, смотря на его имя, на дату смерти, на дату рождения, буду смотреть, стоять, уже другое дело. Я и про себя подумаю, Ильдарик, тебе что же придется выходить? Ты что же вот так ляжешь, немножко шевелись. То есть это как раз вот напоминание нам. Поэтому посещение могилы не запрещено. Поэтому, когда спрашивают, а можно ли женщинам посещать могилы? А почему нельзя? В смысле, им не надо напоминать, что ли? Поэтому можно. Просто во время похорон, чтобы не было какого-то стресса, чтобы не было какого-то срыва нервного, рекомендуется не присутствовать на похоронах. Тем более, если она беременна, тем более, если она очень тесно была связана с умершим. При похоронах, может, не надо, а потом не запрещено. И Мухаммад сам сказал, что даже после смерти возможно получать саваб из этого мира. Хотя человек уже не контролирует ситуацию, он ничего не может сделать. Он даже по счету своего тела уже не отвечает. Похоронят его, не похоронят, по-мусульмански, не по-мусульмански похоронят. Он не отвечает. Он никак не действует на ситуацию. Но если он совершит садака джария, то, что приносит садака, или оставит после себя знания, которым будут люди пользоваться, или если он воспитает ребенка, который сможет ему делать дуа, то в этих случаях даже после смерти человека будет до него доходить польза от этих деяний своих. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу набийна Мухаммад, ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад, ва аля али Мухаммад, би'адади ман қаада ва қам. Аллахумма салли ва саллим ва барик аля Мухаммад, ва аля али Мухаммад, би'адади ман салли ва сам.
اللهم صل وسلم وبارك على أنبيائك والمرسلين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرض واحشرنا معهم وارحمنا معهم وأقم الصلاة.